хәзер урамда русча сөйләшер балалар, ансы дөрес. Русча урамда русча гына сөйләшеп, әгәр дә өйдә һәм мәктәпләрдә татарча бул, татар телен бала оныталмый. Безнең атаналар күбесе тоже руслашып бара бит инде. Русча күп сөйләшәләр нитәләр. Менә бу мәсьәлә бик зур ник тракан проблема. Менә без шуның өчен барлык шартлар да тудырырга тырышабыз. Безнең менә кабинетларда да үзебез татар телендә язабыз бөтен нәрсәләрне. Стендларында татарча эшләргә тырышабыз. Ике теллек бар, дөрес, безнең ике тел дәүләт. Ул балалар татар телендә, рус телендә алар белеп чыгарга тиеш. Чөнки ул телне күп белү ул кешене байыта. Аны байыта һәм ул төрле башка милләт кешеләре белән дә аралаша һәм ул бик әйбәт. Чөнки без хәзер яшибез шул дөнья күләме буенча. Шуңа күрә без тырышабыз, менә безнең коллектив бик зур тырышлык менә шу татар телен үстерү һәм татар телен югалтмаска безнең балалар менә бу гимназияны бетереп чыкканда алар татар телен белеп чыгарга тиешләр һәм татарның тарихын белергә тиешләр. Менә без әле музей ачтык, Бишбалта татарларның менә бу 300 ел дан алып ничек алар яшәгәннәр, нәрсәләр кулланганнар. Бу тоже балаларга бик нык тәрбияле. Ул бала бабасының нинди нәрсә белән шөгыльләнгән һәм нәрсә эшләгәнен белеп үсәргә тиеш. Мәдәниятчелек музее. Бу элеккеге бистә, Бишбалта бистәсе һәм анда Казан ханның ашырында карамында төзегәннәр. Аннан соң 17-нче гасырда Петр I заманында монда шулай Россияның флотын булдырганнар. Татар җиргәсендә татар канунын төзергән булды.